Кешенең тулы яшәү дәверендә 3 чор бар. Балачак, яшьлек һәм картлык. Һәр бер дәвернең үзенең яратып укый торган китабы, газет, журналы була. Картлык дәверемә аяк атларга җыенам һәм минем кулымда, минем өстәлемдә гаилә һәм мәктәп журналы. Гаилә һәм мәктәп журналы күп кырлы материалларны үз иченә алган журнал. Гаиләм учагын җанландырып җибәрергә, яктыртырга һәм җылы итеп тотарга нәкъ миңа шушы гаилә журналы да ярдәм итә. Чөнки анда ир белән дә, балалар белән дә ничек яшьләр өчен, аларның холыкларын аңлар өчен ярдәм итүче киңәшләр бар. Психологлар үзләренең киңәшләрен бирәләр. Аш-су остасына өйрәтәме, әллә инде кул эшләренә шундый илһам бирәме? Бу журнал минем рухи халәтемә туры килә. Ә инде эшемдә дә заманча, менә нәкъ бүгенге көнгә туры килә торган темаларны күтәреп чыга. Күп кенә үземнең аңлашылмый торган, икеләнә торган сорауларыма мин әлеге журналдан җаваплар табам. Күп очракта мин һәр битеннән үземә кирәкле матур, мәгънәле фразаларны карандаш белән сызып куям. Ә инде бу карандаш белән сызып куйган битләр минем һәр бите дип тә әйтергә була, һәм инде журнал минем чуарланып бетә. Димәк, бу журнал минем рухи халәтемә һәм рухи үсешемә ярдәм итә. Барыгызга да киңәш итәм. Алып, бер генә тапкыр кулыгызга алып карап, аның битен ачсагыз һәм үзегез дә сизмәстән шул журналга кирип китәсез. Һәм аерылгысыз бер дуска әйләнәчәк. Мин язылам, сез дә язылыгыз.